мәчетенә нигез ташы салынды. Анда без, мөхтәрәм Васил Гаяз углы әйткәнчә, берлектә, туганлыкта, татулыкта Аллаһ Раббыбызга ихлас кальбләребез белән изге догаларыбызны кылып, Раббыбыз татар милләтенең, мосылман халкыбызның киләчәктә көннәре якты булсын, матур булсын, иман нурын чәчә торган, кальбләргә исламны куәтли, иманны ныгыта торган мәчетләребезне төзүдә Аллаһ Раббыбызның олы ярдәмнәре насыйп булсын, мәчетләребезнең саны артканнан арта торса иде дип бергәләшеп дога кылдык. Аллаһ Раббыбыз җомга хөрмәте белән кылган догаларыбызны үзе кабуллардан әйләсен. Ихлас кальбемнән безнең Россия Федерациясендә федераль рәвештә үткәрелә торган Болгар халыкларының Болгар җирендә ислам динен рәсми дәүләт дине итеп игълан итүгә 1100 ел тулу мөнәсәбәте белән һәм аның бик матур чаралары, мероприятиеләре белән сезне ихлас тәбриклим һәм мөбарәк булсын диеп котлыйм. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем! 2022 елыбыз керүгә без бәйрәм тантаналарын башлап җибәрдек. Аллага шөкер. Саратов өлкәсендә Идел буе Диния назараты тарафыннан конференция үткәрелде. Пенза өлкәсендә мосылманнар форумы үткәрелде. Һәм шулай ук регионнарыбызда ислам динебезгә багышланган 1100 еллык юбилеебыз диеп төрле күргәзмәләр һәм китаплар чыгарып, аларның презентацияләре үткәрелде. Быел Аллаһ Раббыбыз насыйп әйләсә, тугызынчы-унынчы июнь көнендә элеккеге Касыйм ханлыгы җирендә, Касыйм шәһәрендә Хан мәчете каршысындагы мәйданда без Сөембикә ханбикәгә һәйкәл ачачакбыз. Һәм шул ук җомга көнендә ул Касыйм шәһәрендәге Хан мәчетенең реставрациясен башлап җибәрәбез һәм анда ханнар күмелгән ике тәкыяне, ике мавзолейны да реставрациягә догалар белән башлап җибәрәчәкбез. Инша Алла, мөхтәрәм Татарстан Президентыбыз Рөстәм Нургали углы Миңнеханов та һәм Татарстан җитәкчеләре дә бу реставрация эшләребездән читтә калмаслар, алар безнең тырышлыгыбызда үз өлешләрен, үз ярдәмнәрен кертерләр диеп мин, Рөстәм Нургалиевич, өмет итәм. Һәм мөхтәрәм Васил Гаязович белән килешүебез бар, регионнардан татар зыялыларын һәм милли хәрәкәттә безнең катнашкан кардәшләребезне Касыйм шәһәрендәге конференциягә китерәбез, диде. Инша Алла, анда да бергә бу чараларда катнашачакбыз. Тагын да сезгә сөенечле шундый хәлне әйтәм, чөнки безнең бу имамнар форумыбыз динебез хакында һәм киләчәгебез хакында сөйләшү. Шуның өчен бөтен төбәкләрдән килгән татарларыбыз, сез белегез һәм ишетегез. Мәскәүдә сакланып калган Тарихи мәчетләрнең иң борынгысы булган тарихи татар мәчете һәм мәдрәсә бинасын төзекләндерүне башлыячакбыз. Без моны мөхтәрәм Мәскәүнең мэры Сергей Семенович Собянин белән килештек, ләкин төзекләндерү һәм дә ул тарихи мәчетебезнең 200 еллык юбилеен үткәрүгә безнең Мөхтәрәм Президентыбыз Владимир Владимирович Путин үзе ризалыкны бирде һәм матур итеп үткәрәчәкбез, диде. Шуңа күрә без мөхтәрәм вице-президент Марат Шакирзянович Хуснуллин белән киңәштек һәм Аллаһ насыйп итсә, мөхтәрәм безнең Татарстан президенты Рөстәм Нургали углы белән Марат Шакирҗан углы безнең бу татар тарихи мәчетебезгә Мәскәүдә килеп, Аллаһ бирса, ничек иттереп без моны иң матур дәрәҗәгә күтәрәчәкбез диеп киңәшәчәкбез. Менә бу Татарстанда үтә, үтә торган безнең мероприятиеләрдән, чаралардан соң Аллаһ бирса. Һәм тагын шуны әйтәсем килә. Без Түбән Новгородта, Нижний Новгородта Ярминкә дигән мәчет тотканбыз. Икенче яктан ул Восточный мәчет булган. Анда хәтта Төркия һәм Персиянең матди ярдәмнәре булган Русия мөселманнарының байлары белән берлектә. Ул мәчетне, әлбәттә, торгынлык елларында мәчетләр белән, дин белән сугышкан вакытта екканнар, ләкин без аны Ислам динебезнең 1100 еллык юбилей елыбызда яңадан торгызуга нигез ташы куярга безгә мәҗбүри, зарури. Бу эштә дә без, әлхәмдүлилләһ, эшлибез һәм мөхтәрәм Марат Шакирҗан углының да моңа уңай карашы һәм безгә ярдәмен сизеп торабыз, Аллаһының рәхмәте яусын. Тагын да шуны әйтергә кирәк, юбилей тантана итү Аның эше бит фикри һәм гыйльми яктан да булырга тиешле. Без менә бергә матур итеп бәйрәмнәрнең чараларын үткәрдек, җыелыштык, сөйләштек, тәмле ашлар ашадык, фикерләрне алыштык кына булырга тиешле түгел. Шуңа күрә без Үзебезнең чиратта Россия Федерациясендә Ислам дигән энциклопедик сүзлекне бастырабыз, Муса Бигиев мирасы, Хөсәен Каесханов мирасы, Ризаэтдин Фәхретдин мирасы серияләрендә галимнәребезнең әсәрләрен татарча һәм рус телендә нәшер итәчәкбез. Бу хәзинәнең бер өлешен, инша Алла, көз көне Мәскәү ислам институтының яңартылган бинасын ачкан көннәрдә җәмәгатьчелеккә җиткерәчәкбез, иншаАлла, Алла Раббыбыз боерса. Мондый олы башлангычларны тормышка ашырырга куәте җиткән татар милләтебезнең, Аллага шөкер, киләчәктә зур өметле икәненә без ихлас ышанабыз. Һәм бу нисбәттән мин резолюцияне карап чыктым. Резолюциядә безнең мөхтәрәм шәхесләребез искә алынган. Бу нисбәттән форумыбызның резолюциясенә мөхтәрәм Габдулнасир Курсави, Шиһабетдин Мәрҗани, Ризаэтдин Фәхретдин, Галимҗан Баруди исемнәре белән бер рәттә Хөсәен Фәезхан, Аның шикелле галим, ул Мәрҗани белән бергә хат язышып, ул императорга киңәшләр биреп, Петербург академиясендә эшләгән, Петербург университетында укыткан шундый галим кешеләребезне без онытырга тиешле түгел. Без Хөсәен Фәезхан, Исмәгыйль бәй Гаспралы, ул безнең кырым татар бабабыз, безнең Фатих Кәрими хәзрәтләре әйткән, бүген безнең татар милләтенең бабасы Исмаил Гаспралы дөньядан рәхмәтле олды диеп. Шуның өчен дә бу безнең бөтен татар милләтенең бабасы, ягъни атасы булган Исмәгыйль бәй Гаспралыны без онытырга тиеш түгел. Муса Җәлулла Биги, бөтен ислам галәмендә иң мәшһүр галимнәребез. Ул шәхесләребезне, мин саныйм, безнең резолюциягә кертергә кирәк һәм аларның әсәрләрен тормышка ашырырга, киләчәк буыннарга аларны калдырырга кирәк. Бу эштә дә, иншалла, без бергә хезмәт итәчәкбез диеп, минем иманым камил. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм җәмәгать, бәйрәмнәребез мөбарәк булсын. Иң зур бәйрәмебез тагы да, инде 2022 елны йомгаклаган вакытта без Болгар урнашкан Татарстан Җөмһүрияте белән берлектә Мәскәүдә, иншаАлла, гала-концерт та биреп, рус милләте, башка милләтләргә, хөкүмәт җитәкчеләренә дә без татар, ислам динле булсак, Безнең менә тагын нинди культурабыз, нинди мәдәниятебез бар диеп, тагы да бер горурлык хисе артсын өчен, без Халыкара мөселманнар форумын үткәрәбез һәм шушында, инша Алла, йомгаклау гала-концерты да бирәбез, мөхтәрәм Рөстәм Нургалиевич һәм Инша Алла, Марат Шакирҗанович бу эшләрне дә безгә уртак, бергә башкарып, халкыбызның рухын бергә күтәрергә Раббыбыз Алла көч вә куәт бирсен. Игътибарыгызга бик зур рәхмәт, мөхтәрәм җәмәгател мөслимин, хөрмәтле имамнар, хөрмәтле мөфтиләр. Вәссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.